Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фондының эшчәнлеге белән танышып баручы кадерле дуслар. Сезгә 2020 елдагы беренче чыгарылышыбызны тәкъдим итәбез. Сөекле пәйгамбәрбез булай дип әйтте: Адәм баласы вафатыннан соң аның гамәл дәфтәре ябыладыр. Мәгәр 3 төрле гамәлнең савабы дәвам итәр. Үзеннән соң калдырылган гыйлем, әти-әнисе өчен дуга кылып сораучы игелекле бала, һәм кешеләргә әле дә булса файда китереп торган сәдакаи җария. Без бу чыгарылышта шул файдалы гыйлем турында сөйләшербез. Балаларның күңеленә игелек ырлыклары салып, аларда яшьтән үк хәйрия эшләренә мәхәббәт уятуның ни өчен кирәк булуы хакында да безнең гыйнвар чыгарылышында. Dünyada kişimiz için gene yaşamıyor. Dünyada yaxşılıklar, sevaplar, sadaka jariye diyen her vakitte aytam şunu tegi ağla turgan anın sevabı işler şunda işlerge kaldırsınlar. Çünkü biz karasak da любой mecenatlarını, благотворительlerini karasak da alar bütünüsü yaş vakittan uk, alarga mektep vakittan uk kimdir şuna primer ko'rsatgan bulgan. Balalarına alıp geldik şunda maksat bilen. Çünkü именно şul bala şagından uk balalar tiyişler bilirge şu alarda bik küp бар mümkinçilikler, bik güç kuvvet, kudret бар, bik küp potansiyel бар, чтобы alар bilsinler dünyada nindi социально ответственный кеше булырга мөмкин икән, ярдәм итүче кеше, файда итүче кеше булырга мөмкин икән. Но самое главное просто раз по-иному нужно по-иному мыслить, но посмотреть немножко шире, более просторнее карасан. Шуның өчен алып килдем инде, чтобы алар күрсен, шундый центрлар бар, шундый урыннар бар, кая действительно киштәр килә аяк өскә баса. Сау сәламәт булып чыгып китә, полностью анда файда китерә торган кешеләр булып китәләр бу центрлардан. Кунаклар китеп зак та үтмәде 20 гыйнварда Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фондының тернәкләндерү үзәгендә Йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез проекты буенча 1 айлык тернәкләндерү курслары башланды. Күрмәүчеләрне һәм начар күрүчеләрне тернәкләндерү юнәлешендәге бу курслар 2020 елда уздырыла торган курсларның беренчесе булып тора. Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фондының тернәкләндерү үзәгендә тернәкләнү узганнан соң күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләрнең тормышка мөнәсәбәте яхшы якка үзгәрә. Үзләрен ничек бар, шулай кабул итә башлый. Алга таба яшәр өчен көчләре, үз үзләренә шанычы арта. Ягъни рухи яктан ныгып кайтып китәләр. Монда алар үзләренә дуслар таба. Һәм бу дуслык еллар буена дәвам итә. Курсларда тернәкләнү узган кешеләр ярдәмгә кабат-кабат әйләнеп кайта. Рәхәт, бик рәхәт. Менә монда үзебез белән бергә мусульманнар белән, менә күрмәүчеләр белән бергә менә общение, бу бик та менә как-то психологически нитә менә помогать итә. Мин бит менә только 4 ел тому назад күзләремдә ниттем югалттым. Шуңа миңа монда бик рәхәт. Менә бисмилла менә безнең Уфада, конечно, шундый ниләр юк. Мин менә өемә кайткач менә сөйләйм бит инде. Я говорю, ой, говорю, там менә так приятно ди. Монда каршы алалар, нителәр әйбәт итеп ашаталар. Вишниләрдән менә һәр яктан ярдәм килә. Шуңа мен, я говорю, так иногда говорю, скучаю инде, сагынам. Я говорю, так охота миңа еще раз монда килергә дип, шундый ниләр белән уйлар менә ятам менә, яшәп ятам. Бисмилла, менә ярай быел менә килдем, может быть, еще бер вакыт мине чакырырлар. Так что мин бик довольный. Мәликә ханымны сагынам, мәчеткә баскан сайын исемә төшә, монда укыганнарым 5 вакыт намаз укыган сайын мин онытканым юк, һәр вакыт алар минем күңелемдә. Мин монда сагынып киләм. Һәр үткән сайын менә бу елда чакыруларына нык рәхмәтлемен. Аларны күрәсем килә, аларның хәлләрен белеп торасым килә. Шулай итеп кызыксынам. Еш кына
телевидение шелтәрләреннән күрсәтәләр, йөгереп барып, уна синең хәзрәтеңне күрсәтәләр, уна сезне күрсәтәләр дип иптәшем эндәшсә, тизрәк җигерәм карарга. Күңелгә якын. Күңелгә якын, шулай итеп якын итеп күрәм. Үзләре дә якын итеп күргәннәренә бик рәхмәтлемен. Менә 8нче елны без килеп монда укый башладык бит инде. Мин Сөләйманда укый башладым. Сөләйманда укый башладык. Мин бер әйбер дә белмәйдем. Мин алайнык якын булыр дип уйлаган башта. Шуннан соң бер ай бер әйбер дә белмәгән ки, шулай бер ай бергә торгачтан без менә группадашлар белән, ниләр белән туганлашып беттек. Киткәндә кочаклашып, да нитәсең уже. Озатканда Мәликә ханым мен чиккәсендә җыладым. Тагын җылатасыз инде хәзерсез бит. Мәликә ханым миңәргә гарәп хәрефләре беренчедән башлап шул иң беренче хәрефләрне, гарәп хәрефләрен укып, аннан бергә кушып, шуннан без укып киттек. Ананда безне намазга үрәттеләр. Без шунда 15 көн дигәндә мин намазны ятлап бетереп, зачет сдавать итеп, намазга шул 8нче елның октябрьннан бирле намаз укыйм. Мин шуңарга бик шатмын. Мәликә ханым безне шул хәрефләрне үрәткәннән соң без Коръән укый башладык. Хәзер мин Коръәнне укый алганыма бик шатмын. Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр тернәкләрне узу һәм белем алу өчен ярдәмгә Россиянең төрле төбәкләреннән җыела. 20 гыйнварда башланган курсларга Ростов, Оренбург, Ульяновск, Омск өлкәләреннән, Пермь һәм Ставрополь крайларыннан, Башкортстан, Мари-Эл, Карачай, Черкесия, Дагыстан республикаларыннан, Мәскәү, Екатеринбург, Самара шәһәрләреннән, шулай ук Татарстан Республикасының шәһәр һәм районнарыннан 50 кеше килде. Ярдәм чын мәгънәсендә күрмәүчеләрне һәм начар күрүчеләрне берләштерә торган урынга әйләнде. Был центрда без как-то сплощенный, не так вот, сплощенный дебинде. Татарча ничек, берләшеп, шунда безнең мына как-то дружба между народами текач. Шунда не вот остается у нас это вот. Бу инде күрмәүчеләрне берләштерә торган урын булып тора инде ласа. Шулай дөрес. Бу зур бик нәрсә, зур әйбер бит инде бу. Димәк, син мәсәлән үзеңдә эшендә инде хәсрәтең булса, ниндидер проблемаң булса, үзең кебек кеше белән син бүлешә аласың. Бүлешеп, чөнки мына күрмәүчеләр менән бергәләшеп мына, ничек әйтергә, мына бер-беребезне нитәбез инде, аңлайбыз. Йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез проектының максаты күзләре күрмәүче һәм начар күрүче кешеләрнең тормыш сыйфатын яхшырту, белем бирү, психологик һәм медицина ярдәме күрсәтү, җәмгыятьтә үз урыннарын табарга булышу. Гыйлем дәстәгәч, дөньяга караш, фикерләү дә үзгәрә. Фикер йөртү үзгәрә, бөтенләй үзгәрә. Икенче төрле фикер йөртәсең, менә если элек аңламайсың, менә бәләкәй генә сабый балаларга хәзер бик күп күрсәтәләр телевизион челтәрләрдә, менә бу бала ширле, менә бу бала ширле. Элек менә шулай уйлайдырым, нишләп шул бәләкәй генә бала ширле, нишләп аны Аллаһ Тәгалә шулай рөхсәт итә икән дип. Хәзер мин аңлайм, һәрбер кешегә ниндидер сынау бирә, шул сынауны син үтәргә тиешсең. Менә шуны элек аңламаганмын. Монда барыбер белем алырга киләм. Шул ниләрне инде Коръәнне дальше ныграк эштәлеген беләсе килә бит инде. Ниләр инде ничек дип әйтәм. Миңа ошай инде. Менә экскурсияларда ошай, нәндидер яңалык беләсең, инде дәресләр дә ошай, шул күбрәк белеп кайтасы килә инде. Нәмәндидер без үзебез яңалык белән, багаж белән кайтасы килә. Нитеп иң башта инде мин 8дә уйламайсың инде кире монда килеп эләгермен дип. 10нчы елга менә ничек мин килеп эләктем. Мин просто радио тыңлап утырадым, радио шелтәре. И шунда вәгазь бара. И ул әйтә,
Если сіз бүгін яңалық білмегенсіз екен, сіздің біліміңіз артқа значит кеткен деген сөз. Потому что уровеньда гына тура алмай. Значит, сіз бүгін нәрседір яңа әйбір үзләштірмәнсіз екен, значит, сіз артқа кеткенсіз, артқа алға табан бармайсыз деген сөз. И білім алыр үшін не деді? Мұхаммад алейхиссалам айтқан, білім алыр үшін Қытайға болса да барып үзләштір деп. Мен там Қазан Қытай түгіл бітті, тағын барайым деп. Ставрополь крайынан Тахир Акбердиев белән без аларны иптәшләре белән бергә Кисловодск поездынан каршы алганда ук танышкан идек. Ул үзенең максатчан рәвештә Брайль язуындагы Коръәнне укырга өйрәнергә килүен әйтте. Kur'an okumaya gerek her adam kim Müslüman dinge yürütedi. Men Müslüman din yürütmeye süyemin, okumaya Kur'an süyemin. Okuğa öğrenim benim elhamdülillah yaxşı okup duramın, bukvalarda öğrengemin, tajvidlarda тоже öğrenip duramın. Тахир менә бу Коръән укырга өйрәнү теләге күптән сезнең тудымы? Da köpten mende zamanım yok idi. Men işte yürümen. Men массажист. И Anapa'da Черноморский побережьеде санаторийда эшлеймин. И özüm частник салонымда болады сезонда. Вот. Зимний периодта мен болама келип, окуп үйренмеге. Мен сүйінемін мында келгенімге. Вот. Әле монда үзең укып өйрәнсәң, әле башкаларын да кайтып өйрәтер идең, әйме? Иншалла. Любой мусульманның борышы ол. Үйретпеге, өзің үйреніп, и башкаларды үйретпеге, это Алла янында борышлы. Her мусульман борышлы. Вот. Алла разы болсын. Bunday zat, şulay zat etken adamlarga Allah razı bolsun. Kömek etip duran adamlarga Allah razı bolsun. Nasip versin, ömrü uzak bolsun, sağlık bolsun. Башкортстаннан Фәрзәт Тимурбулатов күзләре начар күрсә дә, актив тормыш алып баручы шәхес. Советлар Берлеге вакытында халыкара паралимпия уеннарында җиңел атлетика буенча команда капитаны. Соңгы чырларда тренер булган кеше. Мен өзім мектептен башладым инде, не белән дә спорт белән, уже профессиональный спорт белән, югары буенча мен гөлдердем. Күп международный турнирда участвовать иттем дә, катнаштым. Чемпионат Европада, мира и паралимпийских играх инде. Беренче паралимпийские игры безнең команда сакта инде Советский Союз буенча ул вакытта 88 елны Южный Кореяга, Сеулга бардык без. Тында выступать иттек. Мен ул вакытта булдым капитан команды сборной Советского Союза инде. Флага парып открытиеда. Анда мен выиграл ике серебряный медаль. Ана сез тренерда булып эшләдегез. Мен тренер булып эшләдем. Менің үш группая эшләгәндә, предприятие эшләгән кешеләр, алар апардым. Мен как инструктор на предприятии еще работал. И апардым первичный организацияның неләрен, и паралимпийцев, и мәктәптә, Сукырлар мәктәбендә эшләдем. Мен тоже соңгылар белән шөгыльләндергән кешеләр, тренер булып эшләдем. Вот. Менің учениклар выступать иттеләр шул опять-таки международный турнирларда, Европада, паралимпийских играх, и кайттылар медальләр белән. Спортчы Фәрзәт әфәнде белән күзләре зәгыйф булган кешеләр өчен ярдәмдә оештырган спорт чаралары. Күрмәүчеләрне җирлектә җайлашырга өйрәтүнең мөһимлеге турында сөйләштек. Менә әйтегез әле, безнең монда хәлне спорт чаралары да бар. Сез үзегездә катнашасыз, аларны оештыруда име? Чыгабыз экскурсияларга. Менә күзләре зәгыйф булган кешеләр өчен ул ни дәрәҗәдә мөһим дип әйтик. Менә кирәкме ул? Бигрәк тә кирәк. Ул инде рәвәтәсенең беренче урынына куярга имеш. Ул физкультура, ул бигрәк тә әйбәт ул. Ул не обязательно спорт дип әйтергә, ә физкультура, общие упражнения эшләргә. Потому что безнең уже күп кеше бит инде безнең зур кешеләр монда. Шуның өчен ул спорт уже безгә ни күп теге, уже возраст үткән. Ә физкультура поддерживает безнең нине шул исәнлекне гимнастик эшләргә ул бигрәк тә кирәк. Менә сез беренче урынга куярым дисез. Ни өчен беренче урынга куяр идегез? Ул менә именно движение. Вот. Хәрәкәт. Ул ана шунысы бигрәк әйбәт. Мобильность битендә бар. Ул ориентировка йөри, уже уверенно мышечная система битендә аяклар, уже ул кеше бит битендә сукырлар.
Трус белән йөрибез, уже уверенность бирә безгә. Шундый нәрсә. Ну, ориентировка соответственно, ул бит, ну, беренче ориентировка, нидә на местности, шуңа помогает дип, шуңа куярга беренче урынга дип. Ул моны комплексно алар бер-берсенә помогает алар, шулай дип уйлыйм, шундай ниләр. Ярдәмдәге киң кырлы тернәтләндерү программасын үзе дә педагог булган Фәрзәт Тимербулатов югары бәяли. Комплексный подход был бигрәк нормально булды, әйбәт. Вот. Ул моны төрле сабылгас кеше бер нигенә урындаган апармай, арымай бер нине үткәс икенчегә теге смена одно деятельность другим отдых диләр бит инде бит. Без дә шулай монда барып әдрәк физический упражнение, монда умственный, ул шул вакытта кеше итеп восстанавливать, хәлҗеп, дальше свою уверенность бөтен мәне үтә программаны. Авыр булмай үтергә. Вот, көн буе гына китап укып булса, ул кешегә авыррак булыр. Шунысы менә шундый программа төзелгән, бигрәк үзгә килеш шулай бит. Йөрәк белән күрәбез һәм ишетәбез социаль проекты җәмгыятьнең игътибарын инвалидлар белән бәйле проблемаларга җәлеп итүне бурыч итеп куя. Күрмәүчеләрне һәм начар күрүчеләрне сәламәт кешеләр арасына алып чыгу, экскурсияларга һәм театрларга алып бару бу мәсьәләне хәл итүне күпкә җиңеләйтә. Экскурсияларга җиргәнегез бармы? Игездә? Yok, жүргәнем юк иде, менә беренче тапкыр монда татарны. Мен интересно даже үзеңнең национальный ниләрне менә киемнәр карарга итәргә, ничек торганнар барында бик ошады миңа, конечно, шундай. Рәсем килә. Нәҗиба менә бит инде күзләре авырткан кешеләр алар күбрәк өйдә утыралар. Ә менә монда безгә бит кемгәдер ияреп чыгалар, әйме менә ул яктан ничек саныйсыз? Кирәк дип саныйсызмы? Дөньяга чыгу максатыннан. Ну, кирәк инде, конечно, алар нәрсәгә өйдә утырырга тиешләр менә инде, күрмибез дип. Кешеләр белән общаться итеп йөрергә тиешләр, күрергә тиеш, күрмәсә дә, менә ничек дип әйтим, тотып та карыйлар күрмәгән җирләрен. Аларның куллары бит күз. Казан шәһәренең Киров һәм Мәскәү районнары мөхтәсибәтенең Ярдәм мәчетендә узган 2020 елдагы беренче утырышы яңалыкларга һәм күрсәтмәләргә бай булды. Утырышны Татарстан мөфтиенең социаль мәсьәләләр буенча киңәшчесе, Казан шәһәре Киров һәм Мәскәү районнары имам мөхтәсибе Илдар хәзрәт Баязитов алып барды. Мөфти Камил хәзрәт Самигуллин тулаем нәзарәт эшчәнлегенә нәтиҗә ясаганнан соң агымдагы елдагы мөһим бурычларга тукталды. Алар нигездә татар телен саклауга һәм үстерүгә кагыла. Билгеле булганча, мөфтият 2020 елны туган тел елы дип игълан итте. Кемдер әйтә, мөфтинең карары юк, без пленумда аны сөйләштек. Бөтен имамнар белән беркем каршы булмады, бөтен имамнар белән бер тавыштан кабул иттек. Бу уртак фикеребез, хәзрәтләр. Бу минем фикерем генә түгел. Уртак фикеребез дигән сүз. Барыбыз да бу фикергә килдек һәм дәвам итәргә кирәк. Чөнки безнең телебез бетсә, динебез дә бетә. Мөселман Мәрҗани хәзрәтебезнең мәшһүр сүзе бар. Динебездә эш әйбер бар, динебездән булмаса да динебезне саклый. Эш әйбер бар. Ягъни динебезнең бер өлеше булмаса да, алар динебезне саклый. Алар нәрсә? Милли кием, гырыф, гадәт һәм тел. Бу максатларны тормышка ашыру юлында яңа уку елыннан Татарстанның 100 мәчетендә без татарлар программасы кысаларында татар телен бушлай өйрәнү курслары оештырылачак. Безнең төп максатыбыз мәчетләребездә татар теле мөхит булдыру җәмәгать. Татар телебез мөхит булырга тиеш. Әгәр бер кая сөйләшмәсәк теге язык народов мая булса, беркемгә кирәкмәсә ул, беркем өйрәнмәячәк. Утырышта Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фондының Балташ районы Бөрбаш авылындагы балалар өчен пансионаты татар телен саклау һәм үстерү юлындагы бер адым буларак билгеләп үтелде. 2020 елның октябрь айында узачак Бөтен Россия халык санын алу нисбәтеннән дә имамнарга күрсәтмәләр бирелде. Хәзрәтләр, сезнең мәхәлләләрегездә туган тел, туган туфрак, милли үзаң кебек төшенчәләр турында аңлатырга чакырабыз. Biz anlatmasak, kim anlatsın? Мөхтәсибәт утырышында мәчетләребезгә татар дин галимнәренең исемнәрен кушу, мәчетләребездә тынычлык саклауның мөһимлеге һәм бу бурычның хөрмәтле имамнарыбыз җаваплыгында булу мәсьәләләре дә күтәрелде. Казан шәһәренең Киров һәм Мәскәү районнары хакимияте башлыгы урынбасары
Руслан Забиров бу җирлектәге мәчетләрдә тотрыклык булуда имам мөхтәсиб Илдар хәзрәт Баязитовның өлеше зур булуын әйтте. Камил хәзрәт Самигуллин мөфтинең социаль мәсьәләләр буенча киңәшчесе буларак Илдар хәзрәтнең җәзаларны үтәтү федераль хезмәтенең Татарстандагы идарәсе белән берлектә иректән мәхрүм итү урыннарында алып барган зур эшчәнлеген билгеләп үтте. Утырыш бу көннәрдә гомер бәйрәмен билгеләп үтүче Илдар хәзрәт Баязитовны тәбрикләү белән дәвам итте. Ел дәвамында ул җитәкләгән мөхтәсибәттә эшләр гөрләп барачак. Мәчетләр арасында кышкы спартакиада, балалар арасында минем шәҗәрә һәм Коръән уку бәйгесе, җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан чаралар. Экстремизмга юк айлыгы кысаларында Казан шәһәре мөхтәсибәтләре арасында мини-футбол ярышлары һәм башка чаралар үткәрү планлаштырыла. 2020 елның гыйнвар ае Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды тарихында тагын берничә мөһим вакыйга белән истә калды. Бу хакта алдагы берничә минутта. Ярдәм Хәйрия фонды Добро Mail.ru сервисы ярдәмендә Айнур Бакитовны тернәтләндерү өчен акча туплады. Айнурга 3 курс узарга кирәк. Курсларны беренчесен ул гыйнвар башында узды. Әнисе Сабина Бакитова сүзләренә караганда, давалау курсларыннан соң Айнур үзен күпкә яхшырак хис итә башлаган. Ярдәм фонды Айнур Бакитовка тернәтләнү узуда ярдәм күрсәткән барлык игелекле затларга рәхмәт белдерә. Дуслар, шанышлы Добро Mail.ru сервисы белән бергә сез дә Айнурга ярдәм итә аласыз. Гыйнвар аенда Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды советы рәисе Илдар хәзрәт Баязитов Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасы әгъзасы итеп расланды. Гыйнварда Ярдәм фонды бинасында Республиканың Иҗтимагый күзәтчелек комиссиясе әгъзалары булып торган Ярдәм фонды җитәкчеләре катнашында Республиканың Иҗтимагый күзәтчелек комиссиясе утырышы узды. 2020 елда беренче тапкыр узган утырышта 2019 елга йомгак ясалды. Агымдагы елга планнар төзелде. Ярдәмдә мөхтәрәм кунаклар. Мөхәммәд 5нче исемдәге университет ректоры профессор Фарук Мәхмүд Хәмәд һәм аның ярдәмчесе Рашид Әл-Минхали булып китте. Ярдәм комплексы белән танышканнан соң Фарук Мәхмүд Хәмәд фонд эшчәнлеге бөтен дөнья өчен үрнәк була ала дип белдерде. Берләшкән Гарәп Әмирлекләренең Россиядагы илчелеге вәкилләре, консулның беренче сәркәтибе, икътисад һәм сәүдә бүлеге җитәкчесе Әхмәд Сәйид Әл-Катби һәм җәмәгатьчелек белән эшләү белгече Шәһид Хайсам Хәмәд Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды эшчәнлеген үстерү турында сөйләшүләр алып барды. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен әзерләнгән чираттагы видеожурналыбыз ахырына якынлаша. Алда безне традицион имам сүз сәхифәсе көтә. Без сезнең белән саубуллашабыз һәм Аллаһ Тәгалә эшләгән эшләребездән разый булсын дибез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле милләттәшләр, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Адәм баласын бар итеп, анарга ниндидер кайгы хәсрәт, шатлыклар, нигъмәтләр, бәрәкәтләр бирә. Төрле сынаулар да бирә ала. Әмәдән баласы әлхәмдүлилләh аля кулли хәл Аллаһга шөкер, әлхәмдүлилләh дип дуа кыла ала, шөкер кыла ала һәм Аллаһ Тәгаләгә ялвара ала. Чөнки Аллаһ Тәгаләгә ышанып кына бу мәсьәләләрне хәл итеп була. Аллаһ Тәгаләгә дуа кылып, я Рабби, әлхәмдүлилләh дип мөмин мусламан кешесе мисал башкаларга, дусларга, кардәшләргә, мөмин мусламаннарга. Чөнки авыр булган хәлдә Адәм баласы оныта ул иманлы зат икәнлеген. Әмма Аллаһ Тәгалә сынауларны биргән вакытта әйтә: "Инна ма'ал усри юсра." Ин беренче авырлык. Шушы авырлыкны әлбәттә инде күтәрергә кирәк. Авырлыктан соң җиңеллек. Аллаһ Раббыбыз шушы дөньяда бөтенебезгә шатлык, нигъмәтләр, бәрәкәтләр, иман байлыклары бирсен.
һәм инде хәерле, бәрәкәтле еллар, нәтиҗәле еллар Аллаһ Раббыбызга тәвәккәл кылып, ялварып, дуа кылып яшәргә Аллаһ Тәала бүтән безгә насыйп ва миясәр кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.